конгрессінің жетекшісі итеп Минтимер әфәнде Шаймиевны куялар дигән сүзләр таралган. Син ничегрәк уйлыйсың менә бу мәсьәләдә? Минтимер Шаймиевны да булган, но Ринат Зинуровичны лучше, конечно, алырга. Булдыра алмас дип уйлыйсың инде Шаймиев. Әйе. Минтимер Шаймиев очень бик уважаемый кеше, бик олы кеше. Но биредә яшьрәк тә кирәктер. Билим конгресс татарында бик күп эшләгән кеше дә кирәктер. Закиров урында булырга тиеш. Җиңгән җавап бирә торган сорау түгел. Кеше алмашынып теге карамыйча бер генә кеше эшләгәндә, или ул аңа канәгать кенә булып бара кеше. Эше күрмәсә, киресенчә гел гаепләр табыла. Ну, бүгенге көндә ничә еллар уже без бер генә кешегә ярып баргач, канәгать булгач, мин шулай калдырсак яхшырак дип шулай дип уйлыйм. Сайлау мөмкинлеге булса да. Яшь арасындагы роль уйный монда бигрәк тәген. Мин Назиновичны дип уйлыйм, мөмкин булса. Шаймиевның булдыра алмаган эше юктыр дип уйлыйм. Мен моңа кадәр ул аны әле халыкка күрсәтмәде, булдыра алмаганнарын. Бары тик булдыра алганын гына күрсәтте инде. Һәм нәрсәгә генә тотынса да, ул безнең үзе артыннан халыкны да иертә ала, үзенең башлаган эшен җиренә җиткерә дә ала. Андагы көч, андагы илһам миңа калса әле тагын әллә нинди башлангычларның башлап, аларны җиренә җиткерерлектер дип уйлыйм мин. Әгәр халык аның кандидатурасын тәкъдим итсә, аның барысы да үзенә генә тора дип уйлыйм мин. Аның потенциалы билгеле бик зур. Шуңа күрә аңарга ышаныч та зур. Татарстанда, Россия күләм, дөнья күләм. Шуңа күрә бу әлбәттә яхшы булыр иде. Әмма ләкин аның үз планнары бардыр. Такая личность, которая справится на любом участке, а уж с таким небольшим участком, мне кажется, это обязательно справится. Только было бы здоровье. Ну, а выбрала бы, наверное, достойного человека надо выбирать. И я так думаю, Шаймиев – это достойный человек.